Урта гасырларда Азия, Кытай һәм Япония диелгән темабызның практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирем. Термин белән аңлатманы тәңгәл китереп, дөрес җавап языгыз. Фудзи, Япониядә тау, Сёгун, ил идарәчесе, Бусида, самурайларның намус кодексы. Икенче бирем. Урта гасырларда Кытайда фәннең үсеше материалын укып, төшеп калган сүзләрне языгыз. Дөрес җавап. Урта гасырларда Кытай фәненең күп кенә тармакларында европалылардан алга китә. Астрономнар меридиан градусының озынлыгын билгелиләр. Кояш, ай тотуларны алдан әйтә беләләр. Кояштагы тапларны европалыларга караганда күпкә алданрак ачалар. 13нче гасырда ел дәвамлылыгының дөрес үлчәмен бары тик 27 секундка гына аерылып торган календар төзиләр. Өченче бирем. Текстан тарихи хаталарны табыгыз. Дөрес җавап. Әгәр син борынгы самурайлар ыруында дөньяга килгәнсең икән, ата-бабаларыңа тугрылыгың, тәнең һәм акылыңнан уаз кишеп, үзеңне тулысынча хуҗаңа хезмәт итүгә багышлавың турында тирәнтен уйлануың җитә. Югары һәм түбән урындагы белем һәм тәҗрибә туплаган кешеләр үзләрен еш кына ихлас хезмәтчеләр дип саный. Ләкин хуҗасы өчен гомерен бирергә кирәк булса, аларның тезләре калтырый башлый. Бу хорлык. Дүртенче бирем. Үтелгән материалга таянып Кытай һәм Япония архитектурасы һәм ачышларын тасвирлаган хикәя языгыз. Укучылар, урта гасырларда Азия, Япония һәм Кытай темабызның практик өлеше тәмам. Киләсе онлайн дәресләрдә очрашырбыз. Сау булыгыз!